Маңашы юғалғаннар да, сен анда болғанда, су асты карабында соқланылған бүлме бар дедің. Алар аны күргәнеңне теләмәде. Ни шуннан? Мин серләрне яратмыйм. Сез мине утрауга мөһим эш эшләргә алып килдегез. Качан башлыйбыз? Йөгер. Бу кешеләр бик куркыныч. Без китәргә тиеш. Миңа юлны күрсәт. Аның утраудан китәсе килә. Бу очкычта гына мөмкин. Кая барабызмы? Аны туктатырга. Аңа ничек комачаулыйбыз? Очкычны юк итәрбез. Безнең низахлар һәм каршылыклар дөньясында бер бәхәссез мисал бар. Барсы да Хьюгоны ярата. Тыйнак гаиләдән Хьюго Рейс аны юлда очраткан кешеләр өчен һәрвакыт яктылык нуры иде. Хьюгоның тавыкка булган зур мәхәббәте Кикрикук әфәнде оешмасын сатып алу һәм үстерү өчен сәбәп булды. Дөнья феномены. Уңыш яшен кебек булды. Ләкин финанс казанышлар ахыры түгел. Башы иде. Кешелекле җәмгыять. Хьюго һәм иганә сүзләре синонимга әйләнде. Парклар, уен мәйданчыклары, хастаханәләр. Икенче бүлек. Балалар өчен Кикрикук әфәнде йорты. Кикрикук әфәнде фермасы. Аның хәйриясенең шиге юк. Шуңа күрә бүген без Алтын штат табигать тарихы музеенда Хьюго Рейсның палеонтология бүлеген ачабыз. Шәһәребезнең иң бөек иганәчеләренең исемен йөртәчәк ышанычлы мәдәният утрауы. Ханымнар һәм әфәнделәр, ел кешесе Хьюго Рейс. Бүләк начар түгел. Әйе, шулай. Шимбә гуманитар фондның җыелышы. Барасыңмы? Чираттагы бүләк. Барсы да Хьюгоны ярата. Беләсеңме кемнән кала? Хатын-кызлардан. Әни, Сиңа хатын кирәк. Ә сине имезгән кеше түгел. бу инде җирәнгеш. Алар белән очрашырга вакытым юк. Бу алай түгел. Син куркасың гына. Мин курыкмыйм. Менә яхшы. Иртәгә синең очрашу. Нәрсә? Тито бабайның күрше кызы белән. Аның исеме Розалита. Ул синең белән очрашырга ризалашты. Нәрсәгә? Синең белән кызыксына. Әни, Очрашуга барасың. Ул сине яратыр. Яратмаса, сине ошаткан башкасын табарбыз. Либби. монда күп нәрсә булды. Синең белән сөйләшәсем килә иде. Күпләр минем белән сөйләшергә килде. Алар үлгәч. Син дә килсәң яхшы булыр иде. Хьюго, син әзерме? Мин кайтам да шунлык китәрбез. Син кая? Кара кыяга. Очкычны шартлату өчен динамит кирәк. Шулай булырга тиешме? Юк. Ләкин бу бердән бер юл. Ярар, үзең беләсең. Бу кемнең кабере? Ул Либби иде. Ул койрыкта очты. Безнең беренче очрашуыбыз билгеләнгән иде. Пикник үткәрергә теләдек. Ләкин аны үтерделәр. Миңа кызганыч. Миңа да. Эй,